Киләсе атнада республикада «Рәхмәтем сиңа, остазым» дип исемләнгән бәйгегә эшләр кабул ителә башлый. Әлеге конкурс быел Россиядә игълан ителгән укытучы һәм остаз елына багышланып оештырылган. Конкурсның нигезләмәсе белән тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә Татарстанның атказанган укытучысы, Республика журналистлар берлеге әгъзасы Рамазан Кәбиров таныштыра. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Рамазан абый, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Біз бүгін сөйләшә торган конкурсның исеме «Рәхмәт сиңа, остазым» дип атала. Менә сез 43 ел дәвамында инде үзегездә балаларны укыту өлкәсендә эшләгән кеше. Сезнең өчен кем ул остаз? Мин иң беренче остазым итеп инде әлбәттә мәктәп укытучыларын саныйм. Һәм югары уку йортында иң күңелемдә калган, иң зур ярдәмчем булган остаз ул Фуат Галимуллович Галимуллин. Быел 23 ел безнең Фуат Галимуллович белән аралар өзелгәне юк. Ул минем хәрәкәтемне һәрбер күзәтеп, һәрбер бәрәкәтемә бәя биреп, һәрбер алдагы атлаячак адымнарыма хәтле билгеләп, үзенең затлы олуг киңәшләрен биреп, миңа чын күңелдән ярдәм итә. Менә укытучының остазы менә шундый булырга тиештер дип уйлыйм мин. Әлбәттә инде габгади укытучыларда, мәктәп укытучыларда аларның барысы да остазлар, аларның барысының да укучылары бар. Алар укырга, язарга, беренче тапкыр инде дөньяны танып белергә, кешеләрне танып белергә өйрәтүләре белән балачак күңелендә, балалар күңелендә мәңгегә истә калалар. Рәхмәт сиңа, остазым конкурсы ул кайчан башлана? Аның шартлары нинди? Бу конкурсның инде без хәтта башланды дип әйтергә мөмкин име? 14 августта старт бирде. Без аны барлык диярлек масса күләм мәгълүмат чараларында бастырып чыгарабыз. Һәм инде монда конкурсның төп герое ул укытучы, ул укытучы гына түгел, укытучы остаз булырга тиеш. Критерийларда бик көчле инде катнашучы. Критерийлар бик көчле, һәм без әле шуның өстенә бу конкурсны уйлаштык та башта инде Татарстан Республикасында гына уздырырга ниятләгән идек. Аннан соң без әйтәбез, Башкортстанда да бит миллион ярым татар яши, Себер якларында да татарлар яши, Мәскәү якларында да, чит илләрдә дә татар халкы яши. Шуңа күрә инде кемнедер үпкәләтү, кимсетү яки аларда безгә карата сораулар тудыру булмасын өчен без инде бuna ачык конкурс дип игълан иттек. Халыкара дәрәҗәдә дигез. Әгәр дә без моны теге мактану шикелләргә итеп әйтсәк, халыкара дәрәҗәдәге конкурс була инде ул, әйме? Күренекле шәхесләребез, безнең балалар, әти-әниләр, укытучылар, кем генә булса да язган шушы шигырь, ода, нәсер, парча, эссаларны Белем радиосында турыдан-туры эфирдан укыячаклар һәм аны демәк күп санлы Белем радиосы тыңлаучылары үзләре үк тыңлый алачак. Рамазан абый, укучылар һәм студентлар катнашалар, әйме эшләре белән? Алай гына түгел. Biz инде менә мондый категорияләргә бүлдек. 5-нче, 8-нче сыйныф укучылары, мәсәлән, мин үзем дә инде филолог буларак 5-нче, 8-нче класс укучысы ода яза ала дип әйтә алмас инде, әйме? Шигырь. Шигырь, менә аныкы шигырь, әйме. Анда 9-нчы, 11-нче сыйныфлар инде катлаулырак жанрларга мөрәҗәгать итә алар. Әти-әниләргә хикәяләү. Эшләр ничәсенә кадәр кабул ителә? Эшләр безнең 1 октябрьгә кадәр кабул ителә һәм
тагын менә басым ясап әйтәм инде мин, ләкин эшләр кабул ителү, тукталу белән генә безнең эш тукталмый. Biz аңа нәтиҗәләр ясый барабыз, әкренләп, әйбәтләрен сайлый барабыз. Һәм менә шуңа игътибар итегез, иң яхшы дип табылган эшләр 1 октябрьдән башлап 31 декабрь көндән хәтта андый эшләр безнең эфирдан яңгыраячак. Һәм нәтиҗәләр быел ясалачак дигән сүз. Нәтиҗәләр быел ясалачак, нәтиҗәләрне без алданрак ясыйбыз. Бу инде Абдулла Тукай исемендәге Арча педагогик күллияте аның җитәкчелеге белән алдан ук килешенгән. Без аны шунда үткәргән ниятәдек. Рамазан абый, укытучылар әлбәттә рәхмәт сүзләренә лаек. Менә безнең күстәрә торган буын да шулай укытучыларга рәхмәт һәм хөрмәт хисләрен белдерә алырлык тәрбияле, зыялы кешеләр булып үссеннәр иде. Килешәм, Мария, чынлап та бу бик матур теләк һәм бу теләк инде әлбәттә иң беренче укытучы теләге, әтияни теләге һәм гомумән җәмгыять теләге. Әгәр дә без шундый киләчәк буынны шул рәвештә тәрбияләмәсәк, безгә хәтәр, куркыныч яный. Әңгәмә өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Сау булыгыз.